Бүген безнең гаиләбездә гаять шатлыклы бәйрәм көне. 25 ел элек якты дөньяга беренче һәм көтеп алынган сөекле балабыз Лилия Рөстәм кызы Тимербулатова аваз салды. Дип башлана әнисе Гөлнара, әтисе Рөстәм, әбиләре Акримә Гадиевна һәм Халидә Хакимовна, Биктимировлар, Байгузиннар гаиләләре һәм барча туганнары да язган җылы эчтәлекле котлау хаты. Яз фасылы гаиләбезнең иң дә яраткан һәм кадерле булган вакытыдыр. Чөнки безне иң бәхетле пар итеп, бер айда 2 татлы балаларыбыз да туды. Шәшкәдәй гүзәл кызыбыз Лилиягә 25 тулса, икенче кечкенә кызыбыз Альбинага да 10 яшь булачак 25 апрель көнендә. Икесенең дә түгәрәк юбилейлары уңаеннан иң җылы котлау сүзләрен генә ирештерер идек. Бәхетле кешенең кыз баласы туа диләр. Димәк, без икеләтә бәхетле. Икесе дә бер-берсенә охшамаган, берсе кояш, башкасы ай дигәндәй, зур яшь аермасы белән тудылар алар. Шуңа да икесен дә без туйганчы яратып, иркәләп, назлап үстердек. Лилиябез кичкенәдән үк үзенең тыйнаклыгы белән аерылып торды. Белемгә омтылышлы, тырыш, кызыбыз мәктәпне медальгә тәмамлады. Үзенең хыялын тормышка ашырып, университетта табиб һөнәрен үзләштерде. Бүгенге көндә ординатурасын узып, районыбыз үзәк хастаханәсендә невролог буларак эшләп килә. Ягымлы, игътибарлы, сөйкемле, ярдәмгә ашыгучан балабыз һөнәрен бушка сайлап алмаган. Үзенең авыру пациентларына карата гына түгел, ул барчабызга да бик игътибарлы. Әти-әни дип ах итеп яши, әбиләренә мәрхәмәт күрсәтеп килә. Сөекле кызыбыз, йөрәгебез, горурлыгыбыз безнең. 25 яшь ул күкләрдән йылдыз тотып, диңгезләр кишеп, айга менеп йөри ала торган чак. Без дә сиңа гүзәл яшьлегеңнең кадерен белеп, эшеңдә хөрмәт татып, югары дәрәҗәләргә ирешеп яшәвеңне телибез. Яннарыңда һәр вакыт ышанычлы дуслар булсын. Алларыңда чын мәхәббәтеңне очратып, матур хисләр татып, үз гаиләңне корып, безне дә бәхетле ит. Ярдәм кирәк чакта гел янәшәңдә булырбыз, балам. Дугаларыбыз, үгет-насихатларыбыз сине бәлалардан сакласын. Кечкенә хәзинәбез, сөйкемле, гүзәл, акыллы булган кызыбыз Альбинабыз. Тоймадык та, син дә 10 яшеңә җиттең. Каяра үсеп җиткәнсеңдер. Буй кыз булып, апаң янәшәсендә аның сыман ылыгаерга ашыгасың. 2 номерлы урта мәктәбенең 3 сыйныфында уңышлы килеш белем алып, барчабызны да куандыра ул. Альбинабыз тере көмешебез. Гаиләдә аның чишмәдә шелтәрәгән тавышын ишетеп шатланабыз. Ул бер генә дә тик тора алмый, һәр вакыт хәрәкәттә булып нидер эшләргә омтыла. Апасы белән аралары зур булса да, аны Лилиябез аеруча яратып, кадерләп үстереште дияргә кирәк. Шуңа да балаларыбыз арасында бик җылы туганлык мөнәсәбәте урнашкан. Сез бу хисләрне кызларыбыз югалтмагыз. Бер-берегез өчен ыллы терәк һәм таяныч булыгыз алда да. Берегез апа, икенчегез сеңел кадерен белеп яшәгез. Бу дөньяда мәшәкатьле көннәрдә таяныр кешегез барын онытмагыз. Без сезне бик яратабыз һәм үбеп калабыз. Тормышыбызның матурлыгы сезнең белән кызларым. Күңелебезнең иң түрендә балкыйсыз йолдызларым. Безнең өчен икегез дә иң якын һәм кадерле. Әни диеп дәшәсез сез белеп безнең кадерне. Мин бит әле сезгә кирәк. Әткәегез ул терәк. Исән генә булыгыз дип телибез сезгә теләк. Яшьлегебезне сездә күрәм. Нур балкый йөзегездә. Ходай үзе бәхет бирсен үтәсе көннәрегездә. Кадерле Лилия һәм Альбина, матур туган көннәрегез котлы булсын. Алда әти-әнигез сайлаган музыкаль бүләк тә бары сезнең өчен генә яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Тормышымда иң зур бизәк, минем 2 кызларым, бер-берсенә бик ошаган 2 сайрар кошыларым. Тормышымда иң зур бизәк, минем 2 кызларым, бер-берсенә бик ошаган 2 сайрар кошыларым.
Xuday bergan baxtlarim, muhabbat jemishlerim, iki qushim, iki olmam, qizlarim, yulduzlarim. Qizlar turmush teraklari, addi aniga yoqim. Shulay bo'lib har oilada qizlarga bek voy bo'lsin. Qizlar turmush teraklari, addi aniga yoqim. Shulay bo'lib har oilada qizlarga bek voy bo'lsin. Xuday bergan baxtlarim, muhabbat jemishlerim, iki qushim, iki olma, qizlarim, yulduzlarim. Xuday bergan baxtlarim, muhabbat jemishlerim, iki qushim, iki olma, qizlarim, yulduzlarim. Qizlarimga har vaqtda esenlik, sog'lik tilayman. Ona baxtin tuyarga, olarga nasib bo'lsin.